Кай вакыт әйтәләр, менә сезнең институтыгыз нәрсә эшли ул? Елына 4-5 китап чыгарасыз да, шуның белән мактанып йөрисез дип әйме. Менә безнең галимнәребез 20-30 монография чыгардылар дип әйме. Ләкин монда бит аерма бик зур, нинди басмалар ул? Менә безнең институтыбызның мәсәлән басмалары һичшиксез аерым монографиялардан, аерым ниндидер китаплар, эзләнүләрдән бик нык аерылып тора. Чөнки бу гаҗәеп күләмле һәм бик үтә дәрәҗәдә җаваплы эш. Энциклопедия турында әйтер нәрсә, аласың да бер китап язасың, алай гына булмый икән шул. Мен 25 елдан артык эшлим энциклопедиясендә. Һәр мәкаләне тикшерә кирәк, һәр мәкаләне яңартырга кирәк. Яңартмыйча, әгәр бер генә хата тапсалар да, безнең татар халкы тертеп күрсәтергә ярата бит. Вот сез аны көтмәгән, сез аны белмисез һәм башкасы. Андый очракларга күп очрадым инде, әйтүчеләр бар, ләкин шул ук вакытта безгә ярдәм итсәләр иде шул әйтүчеләр. Без бик рәхмәтле булыр идек. Менә тәкъдим итте. Укучыларга нәрсә тәкъдим? Әлбәттә, менә бик кызганыч. Менә бу 5-нче том 500 экземплярда гына чыкты. Башка томнар без 2000, 3000 экземпляр чыктылар. Бу 500 экземплярда. Кызганыч. Моның сәбәбе нидә? Сәбәбен инде директордан сорый аласыз. Искәндәр Аязович. Bütün авырлыкны бөтен миңа бөтен җавапларны миңа саласың инде. Миннән генә тормый кызганычка каршы финанс мөмкинлекләрдән торды ул һәм шулай килеп чыкты. Кызганычка каршы бу том бары тик шундый тираж белән басылып чыкты. Сез беләсез, заманда татар иле дигән проект барлыкка килгәч, безнең энциклопедияның рус варианты 4 тома шушы сайтта урнаштырылган иде PDF форматында. Ләкин кызганычка каршы бу проект ничек дип дәвам тапмады дип әйтергә мөмкин инде, йомшак кына әйткәндә, һәм хәзерге көндә я ул ачыла, я ачылмый. Шуңа күрә без киләчәктә күрәсең бу сайтта аны яңадан урнаштырмабыз. Ул китап бөтен кешегә дә барып җитмәй. Чөнки безнең аны кулланырга теләгән кешеләр исәпләнә миллионнар белән. Тиражның саны ул йөзләр белән, меңләр белән генә исәпләнә. Шуңа күрә без безнең институтның киләчәген энциклопедияның яңа форматына күчерү турында менә бүген генә безнең гыйльми киңәшмә булды. Шушы киңәшмәдә бу яңа энциклопедия нинди булырга тиеш. Вот шуның турында сөйләштек. Ул икенче төрле аталачак инде, аның төгәл исеме булай була. Онлайн энциклопедия Татарика 2.0. Россия дәрәҗәсендә күләмендә алган чагында әле мондый энциклопедияның эшләнгәне юк. Но мин әйтеп китә алам инде чит илләрдә. Менә Америка белән Англия бергәләп ясадылар онлайн энциклопедия, ул атала Britannica.com дип. Шушы Britannica.com дигән энциклопедия менә эшли онлайн. Шушы энциклопедиядәге 60% информация, мәгълүмат яңарып тора. Менә шуңа без аны онлайн энциклопедияда мөмкинлек булачак аны яңартып торырга. Безнең заманда институтта ничек эшләгән Рафаэль Валерьевич? 109 кеше эшләгән иде. Менә күз алдына китереп карагыз. Хәзерге көндә безнең институтта фәнни хезмәткәрләрне генә кисәк 55 кеше. Яшьләр юк, яисә аз дип әйтеп булаймы, төгәлрәк әйтсәк. Яшьләр фән өлкәсенә артык ашыкмыйлар. Чөнки монда эш хакы артык югары түгел. Бик тиз арада югары эш хакына ирешү мөмкин түгел. Һәм әлбәттә бу бик яшьләрне монда артык кызыктырмый дип әйтик, бу перспективалар. Кай вакыт менә басылып чыкты бит ул. Аны хәл үзгәртеп булмый, яңа тираж бастыру мөмкин түгел. Шуңа күрә без шушы хаталарны таныйбыз да, киләчәктә аларны җитештермәскә, булдырмаска тырышабыз дигән вәгъдә генә бирәбез. Һәм менә онлайн энциклопедиясе булганда, әлбәттә безне менә бу мөмкинлек һичшиксез тагын да шатландыра, күбрәк шатландыра, чөнки төзәтмә кирәк икән, нәрсәдер үзгәртергә кирәк икән, без аны тикшерәбез, кеше мөрәҗәгать итә, без аны тикшерәбез, кирәк чакта бик тиз арада ул төзәтмәне кертә алабыз. Параллель ике телдә булачак. Параллель. Без аны
айрым бары тик русча гына чыгармыйбыз. Айрым мәкаләләр баштан ук татарча язылачак, айрым мәкаләләр баштан ук русча язылачак, ләкин алар бөтенсе параллель барачак менә шушы ике телдә. Киләчәктә без теләр идек, һичшиксез бу мәгълүматларны шулай инглиз телендә дә чыгарырга, бастырырга онлайн вариантта.